Бейік шағыр Ғабдулла Тукай 1913 елның 15 апрелінде вафат болды. Мәдәният, сәнғат, дин әһелләре, киң җәмәгатьчелек вәкилләре яңа Татар бистәсе зиратында шагыйрьнең кабрен зиярат кылды. Аның рухына дуга кылдылар, кабренә чәчәкләр салдылар. Республикада Тукайның тууына 135 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Шагыйрьнең туган көне 26 апрельдә Кырлайда зурлап билгеләп үтелә. Керем Сатиев белән моннан берничә еллык Кытайга барып чыкты. Кытай татарлары безне чакырганнар иде. Һәм без Тукайны безнең Татарстанда гына түгел, Казанда гына түгел, Кытайда да белүләрен, хөрмәт итүләрен күреп без шаккаткан идек. Бөтен ондагы татарлар Тукай дип торалар. Бигрәк тә читкә киткән сайын татар Тукайны тагын ныграк ихтирам итә. Димәк, Тукай әле безнең өчен генә кадерле түгел, бөтен татар халкы өчен кадерле. Улар безнең халкыбызны берләштерә, оештыра икән. Кытайда түгел, әлемгә гастрольдә Америкада булырга туры килде. Менә шунда Америкада алганда Тукайның китаплары шунда. Тукайның җырлары ниләре? Тукай инде ул безнең дөнья күләм билгеле шәхес. Без аны бик хөрмәт итәбез. Кайгана барсаң да, сорыйсың, кайдан килдең? Без инде бик акланып тормыйбыз. Тукай ягыннан. Шундук таныйлар, Һәм бер бар монда. Менә безнең халык чәчелеп үскән, алар гаиләләр белән бераз очрашып торалар, күрешеп торалар, диаспоралар, кичәләр була. Шул вакытта туган тел җырлау белән бетә ул кичәләр очрашулар, Туган тел ул безнең милләтебезнең гимны. Шуңа күрә Тукай яши, без яшибез. Тукай яздан язга яшәрә генә тора. Ул безнең язучылар, әдипләр өчен һәрвакыт кыйбла булды инде. Безнең аның шигырьләре, шигърияте безнең өчен дога, хәлдә минем өчен дога. Без Тукайдан җараган сайын аңа якынаябыз. Менә бүген дә әйтеп үттеләр, аның туган теле гимн буларак безнең инде мәңге озата бара. Безнең ул һәрвакыт телебездә, туган телебез татар теле турында шигырь һәм бүгенге вазгыятькә бик туры килә.